Тугайны туган телебездән айырып карау мөмкин түгел. Шуңа күрә дә ана телебезгә дан җырлаганда без беренче чиратта Тукайны зурлыйбыз. Milli sənətimiz үзешенә зур өлеш керткән иҗатчыларга тапшырылучы җәмгыятебезнең иң зур бүләге дә Тукай исеме белән аталган. Бүген без Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек булган яңа лауреатларның исемнәрен беләчәкбез. 2023 ел номинантлары: Татар дәүләт әкият Курчак театрының иҗат төркеме Илгиз Зәйниев, Сергей Левинин, Эльвир Низамов, Илюс Хуҗахмәтов, Альбина Шаһриева. Чаллы Татар дәүләт драма театрының иҗат төркеме Фаил Ибраһимов, Равиль Садуллин, Равиль Замиров, Флёра Гыйззатуллина, Наиль Касымов, Шәүкәт Гаделшah, Илдар Яхларов һәм Мансур Гыйлаҗев, Алексей Барыкин, Зинфира Сәйдәшева, Геннадий Макаров, Наиля Кумысникова, Фәрит Гылаев, Фирдәүс Ханов, Равил Айдаров. Шагыйрьбезнең дәхиллеге ул тудырган матур образларда. Аның мәңгелек иҗатында күңелгә яткан лирика, кискен социаль темалар, сатира һәм юмор иң югары дәрәҗәдә чагылыш тапкан. Тукай үз әсәрләрендә халкыбызның аңына, көченә һәм мәхәббәткә булуына дан җырлый. Шигъри юлларында татар теле затлы яңгырашларга, милли үзенчәлекләребез күрсәтелә. Башка халыкларга олы ихтирам хисләре белдерелә. Тукай киләчәктә дә милләтебезнең рухи һәм иҗади үсешен яктыртучы баяр булып торачак. Заман безнең алда туган телне, бай тарихи мәдәни мирасын саклау мәсьәләләрен куя. Яңа буыннарга милли тәрбия бирүнең уңышлы юлларын табу бурычы да төн үзәгендә. Бу юнәлештә мәгариф һәм мәдәният, сәнгать эшлекләрен иҗади эшчәнлеге мөһим рольгә ия. Аларның иң зур казанышлары Габдулла Тукай исемле дәүләт премиясе белән билгеләп үтелә. Кадерле дуслар, чын күңелдән быелгы лауреатларны котлыйм, иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек һәм имин тормыш телим. Рәхмәт барыгызга. Milli темага багышланган һәм күн мозаикасы техникасында башкарылган декоратив паннолар сериясе өчен Кумысникова Наиля Халит кызына. İmam Bağışlar'da sırrım uçurum, şiir şiitler için Simatulli Şevket Gadilşah'la Şevket Gadilşah. Архитектура һәм мәдәният төзелеше өлкәсендә Ватан һәм татар милли мәдәниятен үстерүгә зур өлеш кертү өчен Ханов Фирдәүс Гайнетҗанова. Мен бұл конкурсқа біздің материалға генә түгел біздің министрлікте һәм архитекторлар теләге шыққан едім. Көп теләгем біздің һөнәребезне архитектура һөнәрен халыкка наратлана тояган тырышып чөнки бездә башка иҗади коллектив кебек иҗат белән шөгыльләнәбез, матурлык тудырабыз, халыкка уңайлык тудырабыз, яшәргә рәхәтлек тудырабыз. Бездән соң туган коллективта һәм җирлектә кешеләрнең культурасы башкарак була. Мин шушы юлда бүтән
şehrimde arada bir şey olan orada. İşlemeyince şunu yerin işte boş hareketleri bulup şu yolda benim 60'dan artık hareket varım. Durmuşla bastı. Rahmet halkıma, Allah korusundan boşlayan olan hareket var. Hürmetler, rahatlanıp düzeltip noktalı kişiler. Rahmet bu halkımızın reisine, çünkü bir kopyalıklarım, onların projektleri, onun programımızın bize bana takip rahmet komisya kızlarına olur. Bunu görüp, onunla diyeceğe neye verdiler. Rahmet yüzüne. Çünkü bu işte, şundan da bu ağırlıklarla, bu kıymetlerle, bu sınavlarla, bu fırsatlarla mümkünlük doğdu. Onlar ise, ona ömür var deyip, bileyim, minare, yaş, şiver kuresiz. Orada, kırmışta, ulaşta var deyip, ümitlenen, varımızlara bilizor, rahmet. Татарстан Республикасы Рәисе указы нигезендә татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш кертүләре һәм күп еллык иҗади эшчәнлекләре өчен Татарстан Республикасының халык шагыйре дигән мактаулы исем бирелде. Татарстан Республикасы Язучылар Берлегенең әгъзалары шагыйрь Гыйззәтуллина Флора Сабирҗан кызына. Шагыйрь Касымов Наил Васил улына Наил Касымов